Татар голос дети кирәк безгә. Балалар тавышын ясарга һәм инде һәр көнне шул беренче тур, икенче турны менә шул ТНВда төшерергә. Һәм күрсәтеп барырга. Шул татарча гына. Татарча җырларга, шул голос дети сыман сәхнәне ясарга, шул урындыкларны инде кнопкалар белән һәм татар кешеләрен утыртырга профессионалларны Пелагея сыман гына сөйләп, әйме? 12 августта үтте иҗади кичәм. Менә шул иҗади кичәмдә булды Зөһрә Сөхәбиева, Рәфинә Гыниуллина ире белән һәм Габделфат Сафин. Инде минем укытучым Венера Хасановна Гараева. Кемгә хәзер мин йөрим вокалга. Ул миңа өйрәтә иске татар халык җырларын. Без дуэт белән җырладык Зөһрә Сөхәбиева белән, һәм инде Ринат Валиев миңа баянда да уйнады. Мин җырладым бу иҗади кичәмдә 20 җыр. Төрле җырлар җырладым. Татар халык җырларында, аннарсын Крым татар җырын җырладым. Шул туган авылым миңа тагын тәкъдим иттеләр икенче иҗади кичәмне үткәрергә шул туган авылымда, ләкин стәлләрсез урындыкларны гына куеп. Без уйлыйбыз, ул булыр дип, мин уйлыйм, ул булыр ноябрьдә каникул вакытында. Без әле уйлыйбыз. Дип юнәлешем инде укырга. Аннарсын мин татар моңы була, татар моңына әзерләнәбез. Беләсезме, миңа бу популярлык бик кирәк түгел. Чөнки бераз ардырта башлады шул һәр концертка килеп шул фотоларга төшәргә бик ардырта. Сиңа сәхнәгә чыгарга сине шулай нитәләр. Ни сагындырмый. Чөнки бик авыр булды голоста. Шул дулкынлану хисе, анарсын финалда мин битни авырттым бераз гына. Минем фарингит булды финал булгач. Дулкынлану хисләре, белмим, минем тагын голоска барасы килми. Репертуарымда яңа татар халык җырлары булачак, ала бирсәм. Һәм инде башка телләрдә дә җырлыйсым килә, чөнки миңа ул бик кызыклы. Казан базарында йөргәндә шундый фикергә килдем. Бездә Казанда татарлар алай ук татар телен белеп бетермиләр. Менә читтә торган фин татарлары белән сөйләшкәндә менә бер урыс сүзен кыстырмыйлар. Минем исем китте. Алар да кунакта булган идек без Сәйдә белән. Безне чәйгә, ифтарга чакырган иделәр. Менә алар белән аралашып утырганда Сәйдә дә әйтә, "Карале әнием" ди, алар бит Финляндиядә. Бер урыс сүзе кыстырмадылар дип, даже Сәйдә дә аны сизде. Бу нәрсәгә бәйле икән? Алар шулай тәрбияләнгән. Алар тәрбияләнгәндер шулай. Гаиләдән үтәме? Әйе. Даже кечкенә балалары шундай саф татар телендә сөйләшәләр. Минем исем китте. Мин белмим, киләчәктә кем булам, чөнки мин әле уйламадым. Бәлки шул телләр белән бәйле международный отношениягә керергә дип, мин әле белмим. Төгәл әйтә алмыйм.